Зей жеңу күнін биледі. Жеңу парады шәһәребезнең үзәк мәйданында узды. Мактаулы рәттә ветераннар, тыл хезмәтчәннәре. Жеңүнең 76 еллыгын зәйдә 8 ветеран, 3 концлагерь тоткыны, 400 тыл хезмәтчәне каршы ала. Жеңу парадына сугыш ветераны Анна Моисеева һәм Николай Лапин килде. Парад, шагом, марш! Жеңу парады дулкынландыргыч тамаша, беренче рәтләрдә Бөек Ватан сугышының барлык фронтлар әләмен күтәреп баручылар, аннан танкчылар, диңгезчеләр, шик сакчылары, коры җир гаскәрләре, очучылар. Пограничные войска. Половину своих лучших кадров граница отдала войне. Пограничники первыми оказали сопротивление немецко-фашистским войскам, ценой жизни защищая Брестскую крепость. Бәйрәм хәрәкәтен гадәттән тыш хәлләр колоннасы, яшь армиячеләр, сугышчан бергәлек, автотехникалар колоннасы дәвам итә. На параде Заинский пожарно-спасательный гарнизон представляет два подразделения Федеральной противопожарной службы. Приветствуем колонну Всероссийской общественной организации ветеранов «Боевое братство». Организация основана в 2005 году. В состав организации входят ветераны боевых действий в Афганистане, Чечне и других локальных конфликтов. Но юноармейцев школы номер 7 представляют лучшие обучающиеся школы. Активные участники военно-патриотического движения «Юнармия». И посмотрите, колонна мотоциклистов. Сегодня заинские мотоциклисты принимают активное участие в праздничном параде в дань уважения и в знак благодарности за победу советских войск над фашистской Германией. На площадь езжают ретро-автомобили, легенды отечественного автопрома. ГАЗ-М-20 «Победа», ГАЗ-69А 1953 года выпуска. Бәйрәм ел сайын масштаблы төс ала, Россияләр өчен ел сайын аның кыйммәте арта. Ветераннар сафы кимүгә барса да, халык елда җиңү парадына чыга. Ул Зәй кунакханәсе яныннан азатлык итүче солдат һәйкәле янына кадәр сузылды. Парадтагылар йөзендә җиңү катыш горурлык хисе, бәйрәм рухы. Жинап балаларны кырга кудылар. Казыттылар шөкер, үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң шөкер кырыена тезделәр хәлсез халыкны. Зур бурынлы ямсыз бакыр күзле исерек майор өскә кулыкты. Ихлас күңелдән барыгызны да бөек җиңүнең 76 еллыгы белән котлыйм. Дорогие заинцы и гости района, уважаемые наши ветераны и труженики тыла, от всей души поздравляю вас с 76-м летием победы в Великой Отечественной войне. Я рад приветствовать всех на торжественном митинге, посвященном Дню Победы советских войск над фашистскими захватчиками. Нам пришлось пройти через горькие испытания, которые оставили глубокий след в душах, заставили по-новому смотреть на жизнь, признать свои ошибки и в то же время наградили нас мудростью и силой воли. Район преодолел брошенный вызов, ставший испытанием на прочность. Его решение для нас было делом чести. Дорогие татарстанцы, 9 май күп милләтле халкыбызның, какшамас Россия дәүләтенең азат ителгән кешелекнең үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге сәхифәләренә мәңгелеккә язылган. Без сугыштан соңгы буын вәкилләре бу җир йөзендә яшәүебез, хөрлегебез, туган илебезнең бәйсезлеге өчен кыю сугышчыларыбызга һәм фронтка дип корал куйган, үзләрен аямыйча көн-төн эшләгән тыл хезмәтчәннәренә бурычлыбыз. Нам надо знать всю правду о войне. Она не в грязных баснях на экране, она в крови, она в слезах, она на волжском дне в граните, на Мамаевом кургане, и в майской праздничной весне, и в памяти российских ветеранов. И правда в том, что был разгромлен враг, что мы спасли Варшаву, Вену, Прагу, что только наш советский красный флаг развивался гордо над Рейхстагом. С праздником, уважаемые товарищи! Успехов вам в добрых ваших делах! мы, молодое поколение, Без яшь буын, шанлы авыр сугышны белмибез. Әмма без Совет халкы батырлыгын тирән хөрмәт белән искә алабыз. Алар дошманнан туган җиребезне саклап кала алды. Без тылда хезмәт куян хатын-кызлар, яшүсмерләр фидакарь хезмәтен, концлагерьларда үлгән
партизанлык иткәннәрне, хезмәт батырлыклары белән илне торгызучыларны хәтерлибез. Наша скорбь. И пусть в каждом деле беззаветное мужество защитников Москвы. В окопах легендарной Малой ленинское знамя, обогренное кровью революционных поколений, мы несем. Резима Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.